الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җибәрмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләребездән чыккан савап шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде безнең иманның асыл нигезе Аллаһ Тәгаләгә ышану. Аллаһ Тәгаләне белү, тану. Ләкин җәмәгать кешенең шундый бер сыйфаты бар, шул ышануны бер теге рәвешкә кертәсе килә. Бер күренешкә кертәсе килә. Аның мисалы, мәсәлән, Муса кавымның, пәйгамбәрнең Мусаның кавымның шул вакыйгасы. Качан алар Фиргауннан качып киткәч, Муса алейхиссәлам Тур тавына менеп, Аллаһ Тәгалә белән шул 40 көн теге элемтәдә булып торды. 40 көн булмады үз кавымы белән. Аннары 40 көннән соң төшкәч таудан нәрсә күрде? Аның кавымы шул бер үгез рәвешенә ясаганнар да, аңар табына башлаганнар. Күпме Аллаһ Тәгалә могҗиза күрсәтте, ничек аларны Фиргауннан коткарды, 40 көннән соң инде кешеләр ул бөтен нәрсәне оныттылар да, үгезне ясап, үгезгә гыйбадәт кыла башладылар. Шулай ук җәмәгать бүгенге тормышның мисалы безнең мусульманнар, татарлар менә иләрендә шулай ук бик күп төрле потлар тоталар. Кемдер анда филләрне бәхет өчен дип әйтеп куя, иенә кертеп куя. Кемдер анда баканы утыртып куя, акча өчен дип әйтеп куя. Һәм андый күренешләр бик күп. Аллаһ Тәгалә ышанабыз дип әйтәләр, ләкин күз алдында нәрсәдер күрәсе килә кешенең. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында Мәккә мөшрикләре килделәр Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Һәм нәрсә дип әйттеләр? Менә син Аллаһ Тәгалә турында сөйлисең, син безгә аны сыйфатлап бир. Ул көмештәнме, ул алтыннанмы, ул таштанмы ясалган? Безгә үзеңнең Раббыңны күрсәт әле. Күрәсебез килә аны. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә нәрсә иңдерде? Коръәннең Ихлас сүрәсен иңдерде. Кул хуаллаху ахад. Әйт ди аларга, ул Аллаһ Тәгалә бер. Аллаһу самад. Аллаһ Тәгалә бер кемгә мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә ул теге бөтен нәрсәдән мустакил бер зат. Ләм ялиде, бер кемне тумады, тудырмады. Тумады. Вә ләм юләде һәм бер кемне тудырмады. Үзе дә тумады, үзеннән дә тудырмады бер кемне. Вә ләм якул ләху куфуан ахад. Һәм Аллаһ Тәгаләгә бер кем дә тиңдәш түгел ди. Менә шул сорауга җавап бирде. Һәм без дә җәмәгать менә үзебезнең шул карашларыбызны, үзебезнең шул күңелебездә булган фикерләрне дөресләп торырга тиеш. Аллаһ Тәгаләгә барлыгына, берлегенә дөрес иттереп ышанырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, "Ләйсә кәмислихи шәйун." Аның кебек ди, бер кем юк ди. Аңар бер нәрсә дә ошамаган, бер кем дә ошамаган. Шул аятләргә карап, галимнәрнең кагыйдәсе бар. Мәхмә тәсәввәртә бибәликә, фаллаху би хилафи залика. Син ди күз алдыңа нәрсәне китерсәң дә, нинди әйберне китерсәң дә, менә миң белән фикерләп, уйлап, рәвешләрне теге чыгарып, Аллаһ Тәгалә ул нәрсәгә ошамаган ди. Аллаһ Тәгаләне бер ничек тә күз алга, күз алдыбызга китереп булмый. Шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз. Җәмәгать иманыбыз безнең күңелебездә бар. Фитри иман. Аллаһ Тәгалә Адәм алейхиссәламны юктан бар иткәч, нишләде? Бөтен җаннарны чыгарды да һәм нәрсә диде? Мин сезнең Раббыгыз түгелме ди. Бөтен җаннар, безнең менә җаннарыбыз Аллаһ Тәгаләгә ант иттеләр. Нәрсә дип әйттеләр? Бәлә. Әлбәттә дип әйттеләр. Ярар да дип әйтмәделәр, әйе дип әйтмәделәр. Әлбәттә, һичшиксез дип әйттеләр җаннарыбыз. Һәм менә шул җаннарыбыз безнең күңеле таныбызга урнаша да җәмәгать кечкенә бала булганда ул чын күңелдән бер тулы иман белән ышана. Шул фитри иман. Аннары үсә, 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 мәктәптә укый, институтта укый, тормыш тәҗрибәсен карый, һәм менә бу фитри иман кешенең күңелендә каплана башлый. Хәтта шундый дәрәҗәгә җитәргә мөмкин, кәфир дигән нәрсә сүз капланган дигән сүз. Көферлеккә ничек җитә кеше? Менә шул иман хисләре йөрәгендә бар, бөтен яктан капланып куя. Һәм инде җәмәгать, менә бу иманыбыз безне шул теге дөрес дәрәҗәдә булып, безне дөрес гамәлләргә этәрергә тиеш. Шул пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәсәләм Җәбраил фәрештә хадисендә кайчан Җәбраил фәрештә мәчеткә килеп сорый башлагач, ихлас нәрсә дип сорагач пәйгамбәребездән, ихлас нәрсә ул? Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәсәләм нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылырга ди. Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылырга. Син аның каршында баскан кебек. Син аны күрмәсәң дә, ди аннары Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм. Ул сине күреп тора, ди. Ул сине күреп тора. Менә шул иманның җәмәгать дәрәҗәсе нәрсәдә? Тәкъвалыгыбыз дәрәҗәсе нәрсәдә? Менә без шул Аллаһ Тәгаләнең безнең күрүебезне, ишетүебезне, белүебезне беләбезме, белмибезме, онытабызмы, онытмыйбызмы? Шуның өчен нишләргә кирәк, җәмәгать? Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен, сыйфатларын өйрәнергә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә нәрсә диде? Абу Хурайра риваять итә торган хәдисендә шундый мәгънәдә әйткән сүзләре Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар. Без белгән исемнәр инде әлбәттә ул. Һәм ди кем дә кем аларны санап чыкса, бер риваятьтә килә. Икенче риваятьтә ятласа, шул сүзләрне аңлатып, галимнәр әйтәләр, ятлау дигән сүзне ул исемнәрне белү, аңлау дигән сүз, ул ди җәннәткә керәчәк. Менә без шул Аллаһ Тәгалә исемен беләбез. Ар-Рахман, Ар-Рахим, Бисмиллахи Рахмани Рахим беләбез. Ләкин җәмәгать 99 исемнән ничә исемне менә шулай күңелебездә санап карыйк, үзебезнең күңелебездә ничә исемебез, исеме бар микән Аллаһ Тәгаләнең? Ничә исемне без истә тотабыз Аллаһ Тәгаләнең? Күрүче, ишетүче, хикмәт иясе һәм бүтән-бүтән исемнәр җәмәгать. 99. Шулай санап чыкса кеше, күңелендә тотса, яттан булмаса да шулай теге искә төшереп, төшереп, төшереп 99 исемне искә төшерсә, ул инде менә шул җәннәт әһелләреннән булырга мөмкин. Һәм инде җәмәгать икенче нәрсә менә бу исемнәр белән кулланырга кирәк. Тормышта файдаланырга кирәк. Ничегрәк? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валиллахил асмаул хусна". Аллаһ Тәгаләнең ди изге матур исемнәре бар. Фад'уху биха. Шул исемнәрне кулланып, Аллаһ Тәгаләгә дога кылыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Әмер бирә безгә Коръәндә. Һәм бүтән бер аяттә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кулидгуллаха ауидгур рахман". Әйт ди аларга. Алар Аллаһ Тәгаләгә дә дога кылсалар да, Рахманга дога кылсалар да, әйяма тәдү фәләхул әсмаул хусна. Нинди исем белән куллансалар да, ул Аллаһ Тәгаләнең исемнәре бөтенсе изге дәрәҗәдә, яхшы матурлык дәрәҗәдә. Бөтенсе матур исемнәр Аллаһ Тәгаләнең. Изге исемнәр. Һәм инде җәмәгать, менә без шулай дога кылганда да, менә бу исемнәрне теге тулысынча сизер өчен, аңнар өчен, онытмас өчен догаларда менә шул исемнәрне кулланырга, файдаланырга кирәк. Мәсәлән, кеше авырып китте. Аллаһ Тәгаләнең шундый исеме бар, Әш-Шафи. Терелтүче, теге сәламәтләндерүче дигән исеме бар. Һәм без инде дога кылганда әйтәбез, я Аллаһ әйтергә мөмкин. Я Раббым әйтергә мөмкин. Безгә сәламәтлек бир. Безгә шул чирдән, авырудан котылырга насыйп ит дип әйтергә мөмкин. Ләкин иң яхшысы менә бу очракта я Шәфи дип әйтеп куйсак. Эй шифа бирүче, безгә шифаңны бир. Бер тәүбә итәбез икән, гөнаһтан гафу сорыйбыз икән, я Аллаһ дип әйтергә мөмкин, я Раббым дип әйтергә мөмкин. Ләкин иң хәерлесе я Гаффар, эй гафу итүче. Минем гөнаһымны гафу ит. Һәм менә шул очракларга туры китереп, кем анда үзенә бер шул байлык сорый, я Раззак мәсәлән әйтергә мөмкин. Эй син ризыкландыручы, ризык бирүче. Миңа ризыкны күбәйт, миңа ризыкны күбрәк бир. Һәм менә шул исемнәрне куллангач, җәмәгать, менә бу Аллаһ Тәгаләне белү, Аллаһ Тәгаләне тану безнең күңелебезгә теге кереп, ныграк урнашып кала. Чөнки без теге баш белән генә, ми белән генә түгел, инде ул әйберләрне күңел белән сизә башлыйбыз. Менә шундый җәмәгать инде киңәшләр менә безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, шул иманнарны дөрес иттереп, аңнап, дөрес иттереп кулланып, менә шул Аллаһ Тәгаләнең исемнәре белән танышып, шул Аллаһ Тәгаләгә якынаеп, безнең таквалыкларның дәрәҗәләребез артып торсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Куръанил азим нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа. Җәмәгать, Алла бирсә инде безнең э, шул намаздан соң, җомга намазыннан соң плов булачак. Шуңа күрә рәхим итегез. Кемнең вакыты бар, инде монда кереп ашый ала.